Ә син беләсеңме, Рәшәнең нәрсә икәнен? Ә мин күп йөргәч беләм аны. Күргәнем дә бар. Менә бер вакытны тип-тигез дала түрендә ялтырап яткан күл ачыла. Чын күл бу, хәтта җем-җем уйнаклаган вак дулкыннарына кадәр күренә. Менә шуңа карап барасың, ләкин күпме генә барсаң да, теге күлгә барып җитә алмыйсың. Чөнки ул юк, ул Рәшә генә.